Исәнмесез, бүгін 7 ноябрь 2025 ел. Менә күрсәтеп аласым килә, шушы клапаннарны кожасын алыштырганда һәр вакыт нипельне алыштырырга кирәк. Иске гармунда, баянда шушы резинкалар тибә, ибик тарала. Клапаннар уйнап торырга тиеш. Кысканнан соң шул иске прокладканы дибә тигән нипельне алып, яңаларын кую процессын сезгә күрсәтмәкче булам. Кичә Татарстан кешеләре Конституция көнен билгеләп үттеләр. Узган Конституция көне белән, Татарстанның Конституция көне белән сезне котлыйм. Менә карап торыгыз. Моны ике рәтне инде мин алыштырдым. Түрдәгеләрен бармак белән кирип булмый. Монда сүтү өчен ярты көн сүтеп, ярты көн киридән җыярга кирәк. Бу дебют баяны. Вот шуны күрсәтәм сезгә шушы түрдән ничек итеп алыштыру турында. Менә кулны әзрәк күтәреп куярга, наверное. Вот. Менә шушындай пинцет башы кәкере. Аның белән матур гына итеп эләктердек пинцет белән. Әкрен генә итәбез. Нипельне алдан кистем инде мин. 1 сантиметр узынлыкта нипель, велосипед нипеле. Балыкчылар да белә инде нипельне нәрсә икәнен. Һәр балыкчы магазинында велосипед сату, ремонтлау кибетләрендә нипельне алып була. Мин бу юлы балыкчы кибетеннән алдым. Менә шушындай упаковка нипельне алдым. Аны мин матур гына итеп менә шулай 1 сантиметр узынлыкта кисәм. Күрәсез, монда 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, уртада рәт 15. Безнең 14-не 13-кә тапкырласаң 42. Тагын берне сибез 43 нипель кисәге, менә шушындай нипель кисәкләре кисеп әзерлибез. Әзерлибез. Берәнтекләп шушылай. Так, минем пинцетым. Так, пинцетым кая куйдым мин. Пинцетымны, монда нипель астына эләккән. Пинцет белән берәнтекләп шулай итеп кертәбез. Кнопкага басабыз, күтәрәбез өчен. Шулай нипельне кертәбез. Сул кул белән кнопкага басып торам. Уң кул белән нипельне кертәм. Һәрбер нипельгә күп дигәндә 1 минут вакыт китә инде кертер өчен, кертеп, тигезләп куяр өчен. Күрәсез. Матур итеп кертеп куйдым. Тагын дальше китәбез. Кемгәдер бәлкем кирәк булыр. Мин аны күрсәтәм инде үзебезнең татар милләтендәге кешеләргә бәлкем кирәк булыр. Баян, гармун ремонтларында бу нипельне часто инде һәр вакыт алыштырырга кирәк. Шушыны алыштырмасаң, клапан тигез ятмый. Әле ул тигез яту караганда һәр вакыт әз генә кнопка булай басылса, авыш-тавыш килә. Шуның өчен клапаннар тигез ятсын өчен менә мондый нипель йомшак, эластичный булырга тиеш. Күреп торасыз, бу эшнең әллә ни авырлыгы юк. Берәнтекләп шулай тигезеп чыгасы. Аннан соң инде күреп торасыз,
Монда мин клей итәргә куйдым. Хәзер клапаннарның кожасын жаңа искеләрен уксуста тоттым төне буе. Чистарттым. Әле мин клапаннарга хәзер ябештіріп, шушы универсал клей белән кожаны балконда киптерергә куйдым. Күп дигәндә 2-3 сәгатьтә ул кибеп чыга. Аннан соң инде шушы ниппельләргә берәнтекләп тезеп чыгам. И әз генә пассатиж белән, плоскогубцы белән шушы ниппель кергеп утырган җирен кысам. Шуның белән безнең эш бетте дигән сүз. 43 ниппель киртләчәк. Окончательно. Бу эшләрне эшләгәнсәң, баян тагын бер 5-6 ел кимендә 10 ел хуҗасына милләтебезгә матур татар көйләрен, башкорт көйләрен, гомумән матур көйләрне урыс илендәге төрле халыклар, урыс халыкларының матур борынгыдан килгән көйләрен, яңа көйләрне башкарырга, җырчыларга, биючеләргә төрле көйләр уйнап, күңелләрен күтәрергә, халыкка бәйрәм, халыкка хезмәт итәргә бу баян мөмкинлек бирәчәк. Бу баян бик матур баян, дебют баяны. Бу баян турында мин бик сөйли алмыйм инде. Аның тарихы Юпитер, Мәскәүдә Юпитер баянын чыгар билгеле, данлыклы Юпитер баянын эшләүче завод эшли инде бу баянны. Шуның өчен бу баянны классик баян дип әйтергә була, дебют баяны. Бүгенге вакытта да моны бу баянда бик яратып уйныйлар, бик кадерләп саклыйлар. Ничек кенә сакласаң да, баян уйнаган чакта туза, клейләре, күнәйберләре, кожалары кибә, ката, ничек дип әйтим инде. Вакыт үз эшен эшли. Гармунны бит өйдә дә уйнайсың, урамда да, сәхнәдә дә төрле һава торышы, җылыдан салкынга чыгыла, салкыннан билгеле инде җылыга керелә. Шуның өчен баян бик күп әйберләрне күрә. Бик күп күрә. Аңа шуның вакытында профилактика кирәк, вакытында ремонт кирәк. Аннан соң инде настройка кирәк. Настройка. Мин пока менә предварительно шушы механикасын, иң башта механикасын эшлим, клапаннарны алыштырам, кожаларны алыштырам, клапаннарның, шушлай менә ниппельләрне алыштырам. Шуннан соң инде җыеп уйнап карарга була. Уйнап карагач, тавышның кайсы тавыш әйбәт, кайсы әзрәк бузык тавыш бирә, шул вакытта менә инде резонаторларны алып, матур гына итеп, һәрбер тавышны тыңлап карап, һәрбер тавышны настрой итеп була. Менә бу уң як регистрларның берсе. Уң якта шундый 3 регистр. Регистр димин, резонатор. 3 резонатор. Шушы 3 резонаторны пока механик эшләрне эшләп бетереп, җыеп, корпусын полировать итеп, клапаннарын әйбәтләп настроить итеп, резонаторларны урынына куеп, уйнап карамыйча баянның тавышын кайдадыр ниндидер бузыгын белеп булмый. Рәхмәт, дуслар. Күңелләрегез күтәренке булсын. Сау сәламәт яшәгез. Бәхетләр телим сезгә. Исәнлек, саулык теләп, озын гомерләр теләп, Вәкил бабайдан күп сәламнәр сезгә. Сау булыгыз.